Яңа ел төнендә рестораннарның эшләү вакыты шикләнә. Мәктәпләрдә чыршы бәйрәмнәрен үткәрүдә дә үзенчәлекләр бар. Корпоративларның язмышы да үзгәрешләр кичерде. Быелгы яңа ел бәйрәмнәреннән ни көтәргә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Еңеле кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Чыннан да үзгәрешләр күп һәм әле Татарстан рестораторлары менә бу шикләүләрне 12дән сәгать 3-кә күчерүне дә сорый. Рифат әфәнде, гомумән менә бу шикләүләр ни дәрәҗәдә йогынты ясый? Соннар артуда, кешеләрнең менә бу вирусны эләктерүләрендә ничек уйлыйсыз? Bir нәрсә генә әйтә алам. Бу төрле сүзләр кулланалар. Коронафобия, коронаистерия, коронаажиотаж. Мин шуның белән килешәм, чөнки менә рестораннарда төнге 11 тулып 59 минутта вирус каядыр йоклап ята. 12 тулуга ул каяндыр пишмактан килеп чыгып, кешеләргә йогынты ясый башлый. Бу бит bir нинди нигезләмә монда юк. Мин bir нинди куркынычта күрмим 12дән сәгать 3-кә күчерүнең. Чөнки кешеләр ул яңа ел бәйрәме. Яңа ел бәйрәме сәгать 12дә башлана гына. Кешеләр сәгать 12дә таралырга тиеш. Һәм мин монда нигез юк. Әйтәм бит, әгәр дә ул вирус бар икән, ул инде сәгать 10да да 11дә дә шулук ул төнлә йокламый. Бәлки бу сәгатьләрдә түгелдер, әгәр дә 12-гә кадәр дисәләр, кешеләр, без 12-гә кадәр бармыйбыз, өйдә генә каршылабыз, һәм бу шул рәвешле соннарны китерергә сәбәпче түгел микән? Аны ханым, ничек уйлыйсыз? Монда бит әле сәламәтлек ягы да бар. Соннар көн саен артып бара, статистика кызганычка кимеми, һәм Россиядә дә үлүчеләр саны артып бара. Менә бу ничегрәк әлеге ситуациядә чыннан да шикләүләр кертү күпмедер дәрәҗәдә вирусның таралуын тоткарлатамы? Вирусның таралуын тукталдыра. Чикләүләр, сез һич тә мөмкин түгел, чикләүләр обязательно куелырга тиешле дип әйтәсем килә минем. Менә шул рестораннарда нәрсә эшләргә кирәк? Дистанция тоту. Мин дистанция тотуны, во-первых, ул вакыты буенча ансысын миндә килешәм сезнең белән. Менә кешене әзрәк кертеп, әзрәк күләмдә дистанция саклап, сандез режимны обязательно тоже тотып, менә шулай эшләргә кирәк дип уйлыйм. Бәлки кергән вакытта аларны тикшереп, термометрия да куярга кирәктер. Ресторанга бит инде ул менә күпмедер кеше кертәләр. Менә ул бит инде теге 100ләп, 200ләп түгел, бәлки кеше менә дистанцияны тотыр өчен әзрәк күләмдә кеше кертеп, барысының да температураларын үлчәп, менә шулай эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Һәм бездә ресторатор видеосы бар, Резидә Хусаинова, аны карап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. Вакыт белән шикләнүне мин яңа елны кая каршыларга дигән сорауга мин әлбәттә булай дип әйтер идем. Яңа ел бәйрәме ул гаилә бәйрәме. Туганнар белән, якыннар белән яңа елны теләкләр теләп бер-берегезгә каршыларга кирәк. Инде рестораннарга килгәндә ничек генә без саклану чараларын карасак та, бер Ходай Тәгалә үзе генә сакласын. Менә шулай җыелып, элеккеге еллардагы кебек корпоративлар үткәрмәсәк иде. Сабыр булып, бу афәтләрне үткәреп җибәрик. Аннарысын инде Алла бирса, әле туган көннәрне, юбилейларны, никах мәҗлесләрен, туй мәҗлесләрен һәм шул вакытта яңа ел бәйрәмнәрендә бергәләп каршыларбыз. Күбесе әлбәттә әйтә, үткәрмәсәк иде дип. Ләкин рестораторлар нәрсә уйлый икән? Синең ханым, бу бит инде сезнең төп керемегез дип әйтик. Һәм монда бер яктан әйтсәк, шуннан да сәламәтлек дип, икенче якта икътисад тора һәм күпләр инде зур гына зыяннар кичерде әлеге коронавирустан. Шуннан да шушы шикләүләр рестораннарга бик зур йогынты ясый. Роспотреб безгә үзенең предписаниесын төшерде. Ул предписаниеларда шикләүләр, 1,5 метра дистанцияны соблюдать итәргә кирәк, масочный режим, обрабатывать өстәлләрне, ишек тоткаларын дезинфекциялар белән обрабатывать итәргә кирәк. Без ул шикләүләрне бөтенсен үтибез. Сезнең очракта үтәлә, ләкин бит монда масса күләм чаралар турында бар. Шул корпоративлар, винарист, менә әгәр дә без корпоративлар турында сөйләшәбез икән, нинди шикләүләр үтәлсен ди монда? Нәрсә дип әйтәсең? Хәзер әйттеләр бит, әйме?
25% булырга тиеш посадка буенча рестораннарда, мәсәлән, ансы белән дә бит кеше минем кафеда, мәсәлән, 60 кеше генә сыя, име? Ул 20 кеше генә мин кертә алам. Безгә кафега вообще бер файда да юк. 20 кешене каршы алсаң, дисәң, безгә бер файда юк. Шуннан да бик авыр хәл ул. Икенчедән, менә абзый әйтте бит, 12-дан соң коронавирус гулять итә башлый, что ли? Инактивный вакыты 12-дан соң. Ложь и провокация дип әйтәләр. Безгә эшләргә кирәк. Чөнки минем бәләкәй генә кафе булса, сетевой рестораннар, алар как-то еще выживают. Аларның теге күбрәк точкалар булгач. Ә минем берәү генә. Мин ничек яшәргә тиешмен? Беренчедән мин җиршәйме, алып баручы. Икенчедән мин ресторатор дип әйтәләр инде. Ну, кафе тотам инде. Шундый бәләкәй генә, но миңа бит яшәргә кирәк. Концертлар юк, туйлар юк. Кафеда эшләмәсә, мин нәрсә? Булай иргә тиешме? Әлеге индустрия шуннан да бик зур зыян күрсәтер. Рузил, менә әгәр дә инде бу чикләүләр дәвам итсә, һәр яклап тагын кысып торсалар, монда чыннан да инде нәрсәдер турында җитди рәвештә шул алып баручыларга, монда бит бер генә, мәсәлән, шул ресторан хуҗалары гына зыян күрми. Монда бит әле тулай менә әлеге бәйрәмне оештыручылар да зыян күрә. Барысы да монда бит инде тулы бер система эшләп килә. Менә сез ничек уйлыйсыз, ниндирәк чишү юллары булырга мөмкин? Шулай, менә статистика буенча караганда, элекке елга караганда, быел инде безнең сферада эшләүче алып баручылар бик зур ни кичерә? Югалтулар кичерә, заказлар әз. Аңарга карамастан җайлар табабыз. Башка отрасльдә Рузил, ну ничек табасың син? Вот әйт әле миңа. Мәсәлән, син НЛга барасыңмы эшләргә или анда теге Greenway-гамы? НЛга бармыйм, ансы. Мин мәсәлән, мин 2 высшее образование укыдым, әйбит. Икесе дә ул режиссерский. Мин анда сатучы булып барасым килми. Но мин мәсәлән йөрмим анда теләгем дә юк. Һәм монда бит әле ул шул алып баручыларга, мәсәлән, дәүләт тарафыннан да бернинди гарантия юк. Мәсәлән, әле салым түләп, һәр вакыт контрольдә тотып, үз эшен лаеклы рәвештә башкарганнарга ниндидер булса да ярдәм була. Үзешчәннәр дә ярдәм юк, брат. Юк. Шул кредитлар буенча дип әйтәләр монда. Ул кредит беләсеңме? Син кредитны аласың, аны кире бирергә кирәк бит банкка. Каян алырга? Эш юк. Кафе эшләми, түләргә кирәк шул ук вакытта әле. Безнең администрация бер нәрсә дә ул карамый и күрми дә. Рифат әфәнде? Әлбәттә, язучы кешедә. Сүз. Без сүзне салып таптадык. Һәм мин белгеч буларак әйтәм. Ике төрле әйбер бар. Журналистларга ул конда мерендә бер үк, ветеринарларга ул бер үк түгел. Шулай ук самоизоляция. Әгәр дә карантин бар икән, карантин устанавливается, дип әйтим, указом, постановлением руководителя региона, бары президент кына кул куеп, һәм ул берничек һичшиксез үтәлергә тиеш. Самоизоляция от слова сам. Кеше үзе хәл итәргә тиеш. Кеше үзе җавап бирә, үзенең сәламәтлеге өчен, үзенең оешмасы өчен. Язмада бар, шулай инде безнең тапшыруга еш килә торган Гамил Нур нәрсә уйлый икән, карап үтик әле. Ул нормаль. Кыш бабайлар һәм яңа ел бәйрәмнәрен оештыручылар, анда катнашучылар бу бәйрәмне өзлегеп көттеләр. Халык табигаты көтте. Ел буе газапландык. Бу ширләр хасталардан кутылып, рәхәтләнеп ял итә дә алмадык, аралаша алмадык. Быел ниһаять аралашып бәйрәм итәрбез дигәннәр иде. Тик бу очракта Кыш бабай сәләтсез Кыш бабай булып эшләүчеләргә быел ачылырга мәҗбүр булабыз. Без әйтәбез ачыктан ачык. Безнең теләккә, безнең тылсымга бәйле түгел бу. Беренче чиратта пандемия үзен ничек тотачак, инфекция, ширләр, аларны профилактика чаралары, эпидемиологлар, дәүләт даирәсе, профилактика белән шөгыльләнүчеләр рөхсәт итсә генә коронавируска юктырмаслык иттереп корпоративлар, бәйрәмнәр оештырылырга мөмкин. Әмма ләкин бүгенге вазгыятькә карасаң, бу бик шикле. Шуңа күрә беренче чиратта бәйрәмнәр өйләрдә, туганлык җепләрен ныгытып узачак, икенчесе кичкенә коттеджлардан, чөнки алар рестораннар түгел, аларга кануннар бәйләнми. Өченчесе дәвалану, шифалану урыннары булган санаторий, шифаханәләрдән корпоративлар булыр. Шулай ук 31 гыйнвар көне бәйрәме дә менә шул биналарда, шул даирәләрдә булыр дип уйлыйм мин.
Аллага тапшырдык, нәрсә булса шул булыр. Бу очракта бит әле балалар да зыян күрә. Рәхимә ханым, менә балалар өчен дә быел яңа ел бәйрәме булмаячак дигән сүзме бу? Юк, без бүгенге көндә балаларны бу бәйрәмнән мәхрүм итә алмыйбыз, чөнки яңа ел ул инде балалар тарафыннан көтеп алынган, шундый матур, чыршылы, кыш бабайлы, кар кызлы һәм иң мөһиме бүләкле бәйрәме. Шуңа күрә менә без дә күрсәтмәләр алабыз һәм бүгенге көндә бу күрсәтмәләрдән аңлаганча сыйныф кысаларында чыршы бәйрәмнәрен үткәреп була. Бер генә сыйныфмы ул, әгәр дә инде залның мәйданы 100 кешегә кадәр мөмкинлек бирә икән, параллель рәвешендә үткәрсәк була. Ләкин бу бәйрәмне үткәргәндә читтән кеше килергә тиеш түгел. Хәтта ата-аналарга да керү тыела. Элек бит инде без бу бәйрәмнәрне үз кешебез белән үткәрә идек. Һәм менә бу без шуңа кайтуыбыз белән үзебез шат та, чөнки шул ук кар кызы һәм кыш бабайны без олы сыйныфлар балаларыннан сайлап алып, кечкенә балалар өчен алар инде бу бәйрәмне үткәрәләр. Ә инде югары сыйныфлар үзләре үз арасыннан шулай ук кыш бабайны һәм кар кызын сайлый. Әлбәттә инде бүләкләргә килгәндә башлангыч сыйныфлар быел ул бүләкләрне үзәкләштереп алалар, алар тикшерелгән. Инде 5-нче сыйныфларга һәм урта сыйныфларга гадәттә аларга да әти-әниләре бүләкләр алып, шул бүләкләрне мәктәпкә алып килеп кыш бабай һәм кар кызы тарата иде. Менә бу мөмкинлек булмаячак. Шуңа күрә әгәр дә урта сыйныфлар өчен чыршы бәйрәме булса да, аларга бүләк таратылса да, ул ниндидер уенчык формасында булырга мөмкин. Ә инде баллы бүләк таратасылары килә икән әти-әниләр, ул очракта мәктәптә бәйрәм тәмамланганнан соң балалар сезгә инде баллы бүләкләрне кыш бабай йортыгызга, фатирыгызга китереп куйды. Сезне алар көтә дип ата-аналар белән сөйләшкәннән соң андый тәкъдим булырга мөмкин. Кыш бабай белән кар кызы да быел битлекләр киеп килер инде. Әмма каникуллар вакытында нәрсә эшләячәкләр һәм чикләүләр ничек чагылачак бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Без бүген яңа ел турында сөйләшәбез. Яңа елда гомумән нәрсәләрдән сакланырга һәм ниндирәк чаралар үткәрелә дип. Менә балалар турында сүз китте. Каникуллар башлана. Ничек уйлыйсыз, сәламәтлек ягыннан нәрсәдән куркып торырга нәкъ менә балаларга? Балаларга каникуллар вакытында куркырлык менә беренчедән аларга быел бит инде шундый ел булгачтан шундый театрларга, шундый зур менә мәйданнар занимать итә торган алар бит инде каникул вакытында үткән еллары безнең бүтән елларда мәктәпләргә килеп менә сез беләсез билетлар өләшәләр иде. Менә бу әйберләр быел булмаячак. Шундый класслар белән театрларга ажыртәләр иде. Андый хәлләр булмаячак. Әмма дә ләкин мәктәпләрдә менә безнең яктагы мәктәпләрдә лагерьлар, кышкы лагерьлар булачак. Булачак анда бит инде күбрәк җириләр балалар 6-нчы сыйныфка хәтлек, югары класслар юганда. Анда менә шулай ук әйтеп үттегез инде төрле менә чит яктан алып килмиләр, үз кешеләре белән әзерләнә, үз кешеләре анда вожатыйлар, үз кешеләре белән уеннар оештыралар. Барысы да үз кешеләре белән. Таләпләр үтәлерме икән анда? Таләпләр обязательно үтәлергә тиеш. Термометрия була, сандез режим була, төрле уеннар, менә нинди мәктәп территориясендә нинди уеннар бар, алар һәм дә теге урамда булган елкаларга да, алар барга, чыршыларга да барга хаклы. Һәр мәктәпкә дә менә балалар санынан чыгып тиешле бер сан бирелде. Шуңа күрә анда кышкы лагерьдә инде балалар саны күп булмаячак һәм иң мөһиме алар кышкы каникулда күбрәк саф һавада булсыннар иде. Һәм лагерьләр турында да безнең бер видеоязма бар, әле урында карап үтик, әле аннан дәвам иттерербез. Мәктәпләрдә инде лагерьлар бар укучыларны 25 декабрьдә барлап җыеп тупларга әзер. Шулай ук мәктәпләрдә, мәктәп тибындагы лагерьлар дип әйтәбез инде, аларда шулай гыйнвар аенда да барлык лагерьлар үзенең эшен дәвам итәчәк. 2-3 гыйнвардан безнең профиль лагерьлар эшли башлаячак. Бу программалар буенча инде төгәл хәбәрне безнең лето үзәге сайтында карый аласыз. Барлык әти-әниләр балаларын профиль лагерьга җибәрергә тиелер икән. Шул сайттан, безнең сайттан инде электрон сайттан
шушы лагерьларны күзәтә алалар. Нинди программа, ничә лагерь, кайсы лагерьлар эшләячәк икәнен. Шулай ук 2 январьдан башлап безнең авыр хәлдә булган кайдалар өчендә бушлай юлламалар булачак. Бу лагерьларга эләгер өчен инде әти-әниләргә тору урыны буенча урнашкан администрациягә барып, яшьләр эшләре буенча үзәкләргә барып, гариза бирергә мөмкинләр һәм аларга 2 январьдан эшләячәк барлык лагерьларга бушлай юллама бирәчәкбез Алла бирсә. Шулай ук инде лагерьлар эшләгән дәвердә барлык куркынычсызлык чаралары каралган, кирәкле күләмдә барлык хезмәткәрләр өчен маскалар сатылып алынган, дезинфекция чаралары оештырыла барлык лагерьларда бүгенге көндә, ашханәләр һәм масса күләм чаралар үтә торган бүлмәләр барысы да облучательләр белән, лампалар белән тәэмин ителәчәк. Шулай ук шуны әйтеп китәсебез килә, көн саен медицина хезмәткәрләре балаларның тән температурасын үлчәп торачаклар һәм аларның сәламәтлеген күзәтеп торачаклар. Күргәнебезчә, монда шикләүләр һәм таләпләр бик югары. Рәхимә ханым, әгәр дә инде без менә шушы каникуллар турында да сүз йөртәбез икән, балаларга менә ничек аңлатырга, өлкәннәр аңлый. Монда бит инде шул ук мәсәлән Курчак театрына барырга теләр икән. Булай да урыннар һәм билетлар юк иде. Хәзер исә мәсәлән шул ук яртысын гына тутыру сәбәпле, әле алар тагын да кимәячәк. Менә балаларны ничек каникуллар вакытында өйдә тутырга? Балаларны каникул вакытында өйдә тотмаскадыр бәлкем, чөнки ул бит инде әти-әниләр дә ул вакытта ял иткән була. Шуңа күрә әти-әниләргә дә әйтәсебез килә, күбрәк саф һавада, тау шуырга, чаңгыда шуырга, инде лагерьга йөргән балаларга бөтен чаралар план буенча мәктәпләрдә инде бүгенге көндә әзер. Анда үзләре үк шулай балалар, үзләре дә театр куя, җырлыйлар да, талантлар да эзлиләр. Шуңа күрә монда инде һәрбер мәктәпнең менә бу кышкы лагерьга планнары әзер һәм ул бик кызыклы. Олылар да ялда дигәннән хәзер Рифат әфәндегезгә сүз бирәбез. Рестораторына сорап китик әле. Сирина, менә әгәр дә инде без менә бу каникулларны алабыз икән, кеше күпләп шулай ял итә иде, бәйрәмнәрдә, ниндер яңа ел мөхите иде һәм шулай киләләр иде рестораннарга. Хәзер сез нәрсә көтәсез? Һәм шулай бит инде күпләп килүгә өметләнеп булмыйдыр. Күбесенчә рестораннарда үзләренең бөтен өстәлләренә утыртырга мөмкинлекләре юк рестораннарның, потому что өстәлләр арасында дистанция булырга тиеш. Шуңа күрә кунаклар шикләнгән була, әзрәк килә. Бу сездән ничек чагыла? Сездә бит инде шулай ук, сезгә акча эшләргә кирәк. Менә Винарис әйткәнчә, алай бит инде андый рәвештә эшләү һәм мәсәлән элеккеге күрсәткечләргә ким дигәндә дә кайтып булмаячак. Һәм гомумән бу күп кенә шул ук бизнес төрен битерә дигән сүз түгелме соң? Шушы шикләүләр белән чыннан да элеккеге күрсәткечләргә кайтып булмый. Шул ук средний бизнеска алар булышырга тиеш түгелме соң? Без нәрсәгә, мин мәсәлән 15 ел эшләймен предприниматель булып, мин бит налог түләдем, 15 ел буе налог түләйм. Ник хәзер авыр чагындаймы, безгә правительство бер нәрсә дә булышмый. Рифат әфәнд нәрсә уйлый? Булыша алмаячак та. Чөнки Тогда нәрсәгә мин налоглар түләргә тиешмен? Язгы самоизоляция Татарстанга 34 миллиард зыян бирде налоглар буенча. Бу дистанциялар бөтенесе кем тарафыннан уйлап табылган? Ни өчен ул метр 20 түгел, 1 метр түгел, 2 метр түгел? Мин ресторанда үземнең дамым белән валисны безнең арада метр ярып калды. Ярар, минем кырсагым бар, сезнең кырсак юк. Минеке дә әле бар бераз да. Бу бит мин инде аның транспортта, кибетләрдә бу ахмаклык. Башка сүз кулланып булмый. Юк икәнен әйттем. Ничек ресторанда кешеләр бит анда биргә килә. Ничек итеп алар метр ярым бер-берне. Булар бер нинди нигездә юк. Миңа күрсәтсеннәр. Кем тикшергән моны? Кем куйган моны? Чөнки совет вакытында, әгәр дә мондый хәл булса, президент Академия наук или Академия медицинских наук чакыралар, СКга әйтәләр. Менә шушы ситуация, сезгә шуның кадәр вакыт бирелә. Сез шушының кадәр вакыт içində безгә справка хәзерләргә тиеш һәм рекомендациялар. Сезнең җавапчылыкта беркем бер нәрсә җавап бирми. Транспортта метр ярым дип. Бу бәлки вакыты шул түгел. Монда Роспотребнадзор билгели бит инде әлеге таләпләр. Бу күрсәтә безнең җитәкчеләр халыктан бөтенләй аерылганнар. Аларның транспортта булганы юк, кибеттә булганы юк. Ресторанда алар
теге бүлмә нәрсәле? Банкетный бүлмәдә, айрым-айрым. VIP бүлмәдә. VIP бүлмәдә. Мен сезгә биолог буларак әйтә алам моны. Нигез юк, һәм ул тикшерелмәгән. Biz bu haqda тапшыруларда сөйләшкән идек. Әйләнеп кайтмыйк, яңадан Рузил менә тыелган җимеш татлы була диләр. Яшерен рәвештә дә корпоративлар үткәрәләр. Әлбәттә, монда дәүләт оешмалары аңлашыла, калганнарга бит бу киңәш формасында гына тәкъдим ителә. Менә сез ничек уйлыйсыз? Яшерен шундый корпоративлар үткәрелмәсме? Ябылып, анда бикләнеп, һәм сезгә мөрәҗәгать итүчеләр булдымы бу елга корпоративлар үткәрү буенча? Менә минем Алла бирсә, 2 банкет бар. Яңа елны үткәрәләр. Ул берсе балалар бакчасы җитәкчеләре. Аннан соң инде тагын бер предприятие. Оныттым мин нәрсә белән алар. Предприятияны әйтмә. Сез аны подставишь аларны конкретно. Юк, Аллага шөкер, алар сине шакырлар. Алар җитәкчелеге дип әйтүен Алар инде шик тудырырга мөмкин. Алар коттедж система айтты, менә шундый чаралар күреп инде шулай ук маскалар, перчаткалар дип әйттеләр, инде үземә дә килергә бөтен. Яра, коттеджда. А ресторанда-то почему аларга запрет куялар? Чем хуже в ресторане, чем коттеджда? Сез юрлицо чөнки. Мин ну и что юрлицо? Ну мин налог түләйм бит. Миңа лучше килсеннәр. Шул ук вакыт буенча. Чөнки коттеджда анда иртәнгә хәтле 2 көн буена коттеджда да ярамый. Менә дәүләт постановление чыкты бит. Никедән соң вообще ярамый. Коттеджга китәчәк. Коттедждан ул налог ала. Любой җирдә ярамый. Урман ичендә ярый. Ярамый. В любом месте после 12 ярамый. Балалар да күчәчәк шуңа. Рәсми рәвештә булмаган чаралар балалар кемнеңдер классташының коттеджына каядыр җыелып үткәрәчәкләр. Барыбер үткәрәчәкләр. Яларны беркем дә контрольдә тотмый. Зато безне дәүләт налогны югалта. Без 5-12 уже ишек янында Росгвардия тора булай. Яңа ел төнендә әле бу. Да, минем кебек Саннарга килик, Татарстанда көн саен 80 кешедән күбрәк кеше зарарлана. Россиядә исә инде үлүчеләр саны 40 меңнән арткан. Менә бу бәйрәм чараларын үткәрү ничек уйлыйсыз? Саннарны бермә-бер арттырмасмы киләчәктә? Моны беркем дә әйтә алмый. Теге 100% интереп менә мин сезгә һичтан әйтәм, әйе, бу обязательно арттырачак. Но менә чараларны күрергә кирәк шуның өчен. Моны бу теге арттыруны ничек тә булдырмаска тырышырга кирәк. Чөнки менә бик каты бер нәрсәдә шулай тыңламасак, бу дөрес түгел дип карасак, бернинди менә нәрсәне тыңламыйча теләсә кая җирсәк, мөмкин артуы да. Һәм әгәр нәтиҗә ясап әйтсәк, Рифат әфәнде, хәзерге шартларда менә мондый чараларны үткәрүдә сезнең өчен нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Таяну нуктасы булып кешенең сәламәтлеге тора. Аның сәламәтлекнең өстендә психика тора. Кеше үзен ничек тоя? Үзен ничек тоя? Менә безгә 65+ дип куйдылар. Минем үземә 69, ләкин мин хайран, әле үземне күп кенә яшьрәкләрдән яхшырак тоям. Минем монда юлларым бар. Көләш йөзле бабайларны да, тунык күзле малайларны да күргәнем бар дип. Чөнки кайберәүләр тумас бурында үлә. Медикларга бик зур үпкәм бар. Медиклар чиновниклар артыннан аларның сүзләрен җүпләп бардылар. Һәм бу грипп белән ковидны чагыштырып була. Ковид белән бер нәрсәгә игътибар итегез. Бүгенге дөнья буенча бер штуклап ничә кеше авырган саныйлар. Грипп вакытында андый мөмкинлек бар иде безнең. Бу безнең әйе башка тапшыру темасы. Без моны һәр тапшыру саен чыгарабыз. Әйе сездән бер җөмлә белән төгәлләп куегыз әле. Менә үзләрен яхшы тоярга тиеш. Семьяда дуслык мөнәсәбәтләре булырга тиеш. Бер-берсен ярдәм итеп, бер-берсен тоеп, таза кешене бернинди авыру да алмый почти. Һәм шушы даже онкология. Төгәллек әле. Ничек кенә булмасын, яңа ел бәйрәмсез үтә алмый, ләкин күңел ачу турында уйлап, иң мөһиме сәламәтлегебезне онытмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын. Амин.